Хайырлы иртә, Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Иртә буран, кичтә буран. Республикада сакланган каты суыклардан соң кор һәм буран булуы көтелә. Игелек кыл, Койбышта сәламәтлеге шикле балалар һәм аларның әниләре өчен яңа ел алдыннан хәйрия концертын оештырдылар. Көтеп алынган вакыйга. Башкалабызның Илһам Шакиров исемендәге концерт залында татар җыры фестивале гөрләде. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Кышның беренче айы декабрьнең уртасына да килеп җиттек. Озакка сузылган салкыннардан соң ниһаять көннәр җылыта дип фаразлый синоптиклар. Бу атнада кор һәм буран булуы көтелә. Бүген 18 декабрьдә көндез һава температурасы 9 градус салкын. Иртәгә 19 декабрьдә 5 градус була. Юлларда бозлавык, игътибарлы һәм сак булыгыз. Бүген 18 декабрьдә 6-нчы чакырылыш Татарстан Дәүләт Советының быелгы соңгы 50-нче утырышы уза. Анда парламент җитәкчесе Фәрит Мөхәммәтшин депутатларның быелгы эшенә йомгак ясый. Утырышның көн тәртибенә барлыгы 19 мәсьәлә кертелгән. Шул исәптән 7 республика һәм 1 федераль закон проекты, алар арасында җирле үзидарә, янгын куркынычсызлыгы, халыкка адреслы социаль ярдәм күрсәтү, Татарстанда мәдәни мирас объектлары, республикада балаларның сәламәтлегенә, аларның физик, интеллектуаль, рухи һәм әхлакый үсешенә зыян китерүне кисәтү чаралары турындагы мәсьәләләр дә бар. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты тормышыбыздагы нинди проблемаларны алга чыгарып бирә. Бүген дә сүзебез шул хакта булыр. Тавыкның канатышы хараммы, хәләлме дигән сорауны үзенең беренче битенә чыгарып биргән Шәһри Казан газетасы бу юлы үткән гасыр башында чыккан реакцион дини басмаларны хәтерләтте. Сыйфатлы матбугат башта кибетләрдәге тавык итенең, аннары йомырканың бәяләре кытырып артуының сәбәпләрен ачыклаганда, тавык канаты проблемасын беренче биткә чыгаручы елмаймыйча кабул итеп булмый. Кем әйтмешли, кемдән нәрсә кайгысы бит. Әбит тормышыбызда моңардан башка да зурдан куып сөйләрлек проблемалар җитәрлек. Әйтик, хөкүмәтнең Россиядә ташламалы ипотека буенча беренче кертемне 25-30%-ка кадәр күтәрергә җыенуы. Газета бу турыдагы җитди язманы эшкәрәк яшереп биргән. Югыйсә торак шартларын яхшыртырга теләүче гаиләләр саны бер Татарстанда гына да 36600 дип исәпләнә. Шуларның бары тик 1000 генә республика һәм федераль программалар хисабына фатирлы булу бәхетенә ирешә. Димәк, алга таба бу санда кимәячәк. Башлыча татар зыялылары каләм ияләре өчен нәшер ителүче Мәдәни җомга газетасы Россия тарихчысы Михаил Худяковның Казан ханлыгы тарихына караган китабыннан өзекләр бастыруны дәвам итә. Йылдызсыз калган 25 татар каһарманы дигән тәвамлы язмада исә сүз Бөек Ватан сугышында Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим ителеп тә бу исемне ала алмаган милләттәшләрбез турында бара. Үткән атна азагында булып узган Россия президентының халык һәм журналистлар белән 4 сәгатькә сузылган туры элемтәсе турында әле бу атнада да сүз күп булыр. Ватан Татарстан газетасы да әлеге вакыйганы беренче битеннән башлап биргән. Ил башлыгы анда Татарстанны, аның яхшы шитырган президентларын һәм тырыш халкын мактап, рәхмәтләрен әйтте. Шулай шул, без кешеләргә кайвакыт бер җылы сүз дә җан азыгы була ала. Яңа ел каршылау мәшәкатьләре якынлашканда газета хәбәрчесе кыш бабай алып килә торган балалар бүләкләренең күпмегә төшкәнлеген белешкән һәм балалар уены зурларның баш бәласенә әйләнмәсен өчен нишләргә кирәклеген аңлаткан. Нәрсә дисең инде монда чакта? Юрганыңа карап, аягыңны сузасың. Казан утларын алдыручылар журналының декабрь санын көтеп алгандыр. Анда укучылар күңеленә хуш килгән Рауилә Шәйдуллина Муратның Тау башында бүре бар романының дәвамы басылган. Рәҗәп Бәдретдиновның намазлыксыз намаз хикәясе дә күпләрне уйландыргандыр дип уйларга кирәк. Журналның декабрь санында чечен әдәбиятының кайбер үрнәкләрен татар телендә укып та фикерләү уфыгыңны киңәйтергә мөмкин. Укудан һәм фикерләүдән аерылмыйча яшәргә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.
Белгечләр Россия президентының турыдан-туры элемтәсе турында фикер алыша. Ул узган пәнҗешәмбе көнне 14 декабрьдә узды. Традиция буенча күп кенә сорауларга ачыктан-ачык җавап алынды. Россия Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррәхов дәүләт җитәкчесенең ил белән аралашуыннан алган тәэсирләре белән уртаклашты. Наши возможности достаточно большие, но вот прямая линия позволила ответить практически на 20 топ самых главных вопросов, которые поступают в мой адрес. Президент не оставил ни одного вопроса неотвеченным. И как человек, который работал в правительстве, поверьте, вот после этой прямой линии будет формироваться пул задач, которые будут решаться в самое ближайшее время. И поэтому, конечно же, моя оценка высочайшая этой прямой связи. Президент, несмотря на свою занятость, постарался не оставить без внимания ни одной темы, которая волновала общество. Казан федераль университетының Лев Толстой исемендәге филология һәм мәдәниятара багланышлар институтында Евразия гуманитар фәннәр контекстында тел белеме дип исемләнгән конференция узды. Биредә татар тел белемендә фәнни мәктәпләргә нигез салган тормышлары һәм фәнни педагогик эшчәнлекләре белән бәйле күренекле тел галимнәренең эшчәнлеге яктыртылды. Бу форматта конференция беренче тапкыр үтә, ләкин быел ул үз эшенә берничә симпозиумны берләштерде, масштабын киңәйтте. Фән дөньясында төрки халыклар арасында, татар тел белеме өлкәсендә эшләүчеләр арасында багланышларны яңарту, ныгыту менә шушы максатларны күздә тотып үткәрелә торган конференция бу безнең. Быел халкыбызның яраткан җырчысы, Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Әлфия Авзалованың тууына 90 ел. Шуның айдан республикабызда аңа багышлап төрле чаралар үтә. Шуларның берсе шушы көннәрдә Казан шәһәренең 4-нче гимназия интернатында үтте. Әдәби музыкаль чарада гимназия укучылары легендар җырчының кызы Зөлфия Авзалова катнашты. Иң башта бик зур рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә. Шушы матур татар гимназиясына, интернатка шул хәтлек хөрмәт итеп Әлфия Авзалованың иҗатын, аның ничек әйтим, 90 еллыгына багышланган шушы чара бүген, беләсезме? Балалар мини-спектакль ясаганнар. Саба районының яшьләр үзәгендә начар күрүчеләр арасында өстәл теннисы турниры узды. Биредә Саба һәм Кукмара районнарыннан барлыгы 20ләп катнашучы бар иде. Әлеге турнир тиздән башкалабыз Казанда начар күрүчеләр арасында узасы республика ярышларына әзерлек булып тора. Әлеге спорт төрен үз иткән уенчылар турында алдагы язмада. Мөршик авылыннан килгән Ринас Фазыловның күзләре 2002 елда аварияга очрагач зыян күрә. Әмма ул кул кушырып утырмый, эшли, спорт белән дә шөгыльләнә. Миңа бик ошый монда коллектив, монда кешеләр белән общение, бу ярыш белән мин бик канагать. Күрмәүчеләр арасында өстәл теннисы ярышлары районда 10 елга якын үткәрелә. Январь ayında Казанда үтәчәк республика чемпионаты шоу-даун буенча менә бу күзләрне ябып, тавышка гына реакция биреп уйный торган уен. Карап торышка гадәти өстәл теннисы уены белән охшаш булса да, катнашучылар бәйләнгән күзләр белән тавышка ориентлаша. Өстәле дә үзгә, бәйге ир-атлар һәм хатын-кызлар арасында үткәрелде. Саба районы инвалидлар оешмасында барлыгы район буенча 3941 инвалид исәпләнә. Кукмара районы уенчылары соңгы елларда аеруча активлашкан. Ядегәр авылында яшәүче Райнур әфәнденең 10 күзе күрми, әмма тормышка булган мәхәббәте чиксез аның. Фермерлык белән дә шөгыльләнә. Балачактан инде көтө үскән малай спорт белән шөгыльләнергә тиештер инде ул. 15 еллап инде үзебезнең Кукмара районында Аргамак командасында. Мәскәүгә дә барган бар, Казаннарга. Татарстанның бер районы калмады буга инде безнең йөреп чыккан районнар, төрле ярышларга йөрибез. Районда үткәрелүче һәрбер чара волонтерлар катнашыннан башка узмый. Бу көнне дә алар ярышта катнашучыларга төрлечә ярдәм итеп торды. Без ялгыз әбиләргә, бабайларга булышабыз. Кыш көне без аларның карларын кирибез, җәй көне бакчада булышабыз һәм өйләрен җыштырабыз.
Саба районы мәрхәмәтле кешеләрне волонтерлык эшенә иң күп җәлеп итүче районнар исемлегендә. Волонтерлар белән без районда үткәрелә торган бөтен мероприятиеләрдә катнашабыз. Булмасын ул спорт чаралары, шулай ук мәдәни өлкәсендә инде. Өстәл теннисы буенча ярышларда җиңүчеләргә грамота һәм акчалата бүләк тапшырылды. Ләлә Зайнуллина, Рөстәм Хәлилов, Татарстан яңалыклары өчен Саба районыннан. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Шушы көннәрдә җыр моң сөючеләрнең көтеп алынган вакыйгасы. Татар җыры, Татар эстрада фестивале узды. Быел да күркәм гадәт буенча әлеге музыкаль чара Мәскәүдә, Уфада һәм Казанда гала концерт белән тәмамланды. Быелгы тамаша нәрсәсе белән үзенчәлекле иде? Җыр моң бәйрәменнән чираттагы репортаж. Һәрбер елыбыз, һәрбер фестивалебез үзебез иҗат нәтиҗәсе кебек. Татар җырының моңын һәр татарга җиткерү, аны тансыклату максаты куйган милли фестиваль быел 24нче мәртәбә тамашачысы алдында сынау тотты. Беренче булып имтихан сәхнәсенә Әнвәр Нургалиев чыкты. Biz һәрбер концерт алдыннан дулкынланабыз, чөнки халык көтә бездән нәрсәдер. Татар җыры инде анда кичерешләр башкачарак, чөнки монда җаваплылык зур. Татар җыры фестивале күптән инде илебезнең төрле почмакларына сибелеп яшәгән милләттәшләребезне дә очраштыручы, берләштерүче мәдәни бәйрәмгә әверелде. Екатеринбургка Казаннан бик часто киләләр артистлар, йөрергә тырышабыз концертларга, монда инде килеп карарга булдык. Быел 25 җырчы алтын барыс сынына лаек булды. Аларның шатлыгын тамашачылар белән бергә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов уртаклаша. Татар җыры башланыр алдыннан Татарстан Республикасы рәисенә дә Автодор кубогы тапшырылган иде. Дәвамы буларак ел буе әзерләнгән Татар җыры бәйрәме. Айдар Галимов 24нче тапкыр үткәрелгән Татар җыры фестивалендә 24нче алтын барыс сынын алган. 24 ел буена һаманда син һәр вакыт ниндер шушы юнәлештә булып, ничектер формада булып, ис-сәламәт булып, җырларың булып, трендта булып, шулай һәр берсендә катнаша алу, ничек аны бәхет дип әйтмисең, чынлап зур бәхет. Әлбәттә, сәхнәдә татар җырын данлаучы яшьләр дә чыгыш ясады. Сынатырга исәпләрендә дә юк. Шулай ук сәхнә образын тудыру, кием-кыяфәт тә татар җырында елда яңа өслүптә уза. Әмма шунысы үзгәрешсез, җыр бәйрәме туган телебезгә мәдхия белән тамамлана. Мөршидә Җиһан, Эльвира Файзуллина, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Игелекле эшләр башкаруның билгеле бер көне юк. Шуңа да Кайбыш районында игелекле гамәлләргә багышланган чаралар бик еш үтә. Әле шушы көннәрдә генә район мәдәният йортында игелек кыл дип аталган хәйрия концерты узды. Алдагы репортаж Кайбыш районыннан. Моңландыра торган, сөендерә торган, һәм җәмәгать изгелек кыла торган шушындый бер чара. Казан артистлары катнашында ял концерты оештыру сәламәтлеге шикле балалар тәрбияләүче әниләр һәм аларның балалары өчен яңа ел алдыннан икеләтә рухи һәм матди бүләк. Biz мондай чараларда бик еш катнашабыз һәм теләп катнашабыз. Мин андый балаларның әниләренә, әтиләренә беренче чиратта сабырлык телим, сәламәтлек телим. Ходаем Аллакаем аларның име шул кадәр көч түгеп, шул кадәр көтеп алган нарасиларының шул хәлдә дөньяга бу табигать бит. Шуңа күрә беркемгә гарантия бирә алмый. Ходай Тәгалә кулында, шуңа күрә сабырлык бирсен Ходай. Менә бүген җырланачак җырларыбыз, менә бүген сөйләячәк мәзәкләребез, аларның әз генә күңелләрен күтәреп, хатирәләрен яңартып, аз гына булса да дөньяларын оныттырып торсак, менә шу мәшәкатьләрдән без бик бәхетле. Ой вакытта бер сүз кеше өчен шул кадәр мөһим булырга, хәтта ул кешенең соңгы өметен уятып, яшәргә көч биреп җибәрергә мөмкин. Biz аны елдан-ел зурайтабыз, зуррак эшлибез бу концертны игелек кыл дигән шундый фестиваль дип әйтим инде, зур шундый чара үткәрәбез. Монда инде халык үзенең өлешен кертеп, күпме генә акча җыела, шул акчаны инде без тырышабыз шул гаиләләргә ниндидер әйберләр сатып алырга булмасын, инде шул гаиләләргә ярдәм итәргә тырышабыз. Ходай Тәгалә безне ишетсен инде, шул балаларга тагын да
терелеп китсеннәр, исәнлек саулыкларын бирсен. Ул әниләренә тынычлык кирәк. Әниләре дә бүген күпмедер дәрәҗәдә ял итә. Кайбычлыларның мохтаҗларга булышу чаралары еллык хисап өчен түгел, күңел кушканга, чын күңелдән ярдәм итү нияте белән эшләнә. Бүген безнең мәдәният йортышынан да гөрләп тора, артистларыбыз, балаларыбыз, хәтта Казаннан хәдә килделәр, Кавказстан группалары, Җавит Шакировлар һәм бүтән артистлар. Үзебез игелек кылып яшик җәмәгать, әгәр дә инде мәдәният йортында эшлибез икән, балаларыбызга да бер матурлык тудыра алабыз икән, димәк без чын игелек кылабыз. Игелек кыл хәйрия чарасы сәламәтлеге шикле балаларның яклауга, кайгыртуга мохтаҗ икәнлеген искәртә. Безнең аларга битараф булмабызны раслый. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узасы чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишмәтдинова. 2023 елның соңгы аенда Татарстан районнарында һәм Казан шәһәрендә нинди чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлыйк. Бүген Кәрим Тинчурин театрында Нәзир спектакле. Хисматулла белән Хикматулла хатыннары белән бер атнага алмашып торырга булалар. Аларның уй фикерләре чынга ашырмы? Бу турыда спектакльне карап белерсез. Кәрим Тинчурин театры буенча экскурсияга чакырабыз. Мәктәп укучылары һәм студентлар өчен Пушкин картасы буенча уздырыла. Яшүсмерләр театр музее, тамаша залы, театр цехлары белән якынрак таныша ала. Пирамида концертлар залында Калиб яңа буын җыенының 10 яшьлек туган көненә багышланган бәйрәм чарасы узачак. Чарада катнашалар Гөлүсә Батталова, Эльмира Калимуллина, Филүс Кахиров һәм тагын бик күп шагыйрьләр һәм артистлар. Керү бушлай алдан теркәлү сорала. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында Жон Кисәкәем спектакле. Шәрик клубында балалар өчен рәсем ясау буенча остахана көтелә. Нәни дусларны биредә көтеп калабыз. 23 декабрьдән башлап Шәрик клубында балалар өчен театральләшкән яңа ел квесты узуы көтелә. Чарада нәни дусларны уеннары, җырлы-моңлы программа көтә. Шалы Татар дәүләт драма театрында Башыңа төшсә спектакле. Җәвит мәхәббәт уккынынан чыга алырмы спектакльне карап белерсез. Әтнә Татар дәүләт драма театрында Ой тотылган төндә спектакле. Музейлар турында тулырак. Габдулла Тукай музейына рәхим итегез. Музей 1986 елда ишекләрен ача. Казанның иске татар бистәсенең иң матур биналарының берсендә урнашкан. Экспозиция Тукай тормыш юлын һәм иҗатын чагылдыра. Уважаемые гости, мы рады видеть вас в литературном музее знаменитого татарского поэта Габдуллы Тукая. 20 гасырның күренекле татар рәссамы Әмир Мәҗитов исемендәге музейга чакырабыз. Музей 2005 елда ишекләрен ача. Биредә Татарстан, Ярославль һәм Кырым пейзажлары, портретлар, натюрмортлар тәкъдим ителгән. Хәзинә милли сәнгать галереясында Кытай рәссамы Лулинның Урманның 2нче ягы исемле күргәзмәсе ачылды. Рәссам табигать аша кешенең караңгы эчке дөньясын чагылдыра. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Мин Динә Нишмәтдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Балтач районының иске Салауыч авылында туып үскән Айгөл Шакирҗанова Ирландия бийләре буенча Ачык Россия чемпионатында 7 алтын һәм 1 көмеш медаль яулап кайтты. Мәскәү хөкемдарларын шаккатырган татар кызы бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта. Әңгәмәне журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Айгөл. Сәмсез хәерле көн. Иң беренче чиратта сезне менә шундый зур җиңү белән котларга кирәк. Бөтен тамашачылар өчен котлыйбыз ихластан. Әлбәттә, җырлый белү, бию белү безнең татар хатын-кызларның иң күркәм сыйфатларына санала. Ләкин Ирланд бию дигән бию белән танылуы име, ул инде бик сирәк күренеш, гайри табигый күренеш. Менә кайдан башланды бу? Рәхмәт сезнең котлыгыгыз өчен беренче чиратта бию белән шөгыльләнүем миндә кичкенәдән башланды. Мәктәп елларыннан именно менә Ирланд биюенә минем кирип китүем, ул мен үзем инде кичкенәдән шул видеолардан карап үзем өйрәнәем. Менә уже ныклап торып ярышларда катнашыр өчен мин
бу елның январь айыннан гына шөгыльләнә башладым. Һәм уже шушы ел дәвамында шөгыльләнеп, шундый зур уңышларга ирешү минем өчен тоже көтелмәгәнрәк булды. Шундый тиз не булды. 1994 елгы бер зур концерттан соң гына дөньяда куелган шоудан соң таныла башлаган Ирланд биюе. Ул әлбәттә әле теге чагыштырмача яшь дип әйтергә була үзе дә, әйме? Тарихтан килсә дә бик күп кысылтуларга бит инде заманында дучар булган, тыйганнар аларны, әйме? Менә шундый, ләкин ул бүген дөнья масштабына чыкты һәм аның белән шөгыльләнү өчен мин белүемчә сертификат алган, документы булган кешеләр генә шөгыльләнә ала икән алар белән. Тренер була ала икән. Дөресме шул? Синең тренерың кем булды, ничек үзлегеннән әлбәттә теге Салавош сәхнәсендә бию бер нәрсә, әйме? Ләкин Мәскәүгә барып чемпион исемен алып кайту ул инде икенче нәрсә. Дөрес әйтәсез. Мин әле башлап кына киләм. Анда ярышларда берничә уровень үтәргә кирәк, чтобы менә үзеңнең квалификацияңны яулар өчен. Компьютердагы уен шикелле индеме? Беренче биеклек, икенче биеклегеме? Беренче уровеньне үтәсең икән, икенчесенә узасың. Икенчесенә үтәсең, өченчесенә узасың. Шундан берничә 4 уровеньне үткәннән соң инде син квалифицированный специалист буласың һәм үзең уже өйрәтә аласың. Үзең өйрәтә аласың һәм шул син үзең өйрәткәннән соң шуны специалист астында эшләгән өйрәнә торган укучылар гына ярышларда катнаша ала. Теге любой үзе өйрәнә торган кеше барып анда ярышларда катнаша алмый дип әйтәсез. Үзешчән теләсә кем үзешчән барып катнаша алмый. Юк, комиссияда булып, шулай үзенең дәрәҗәсе булган, укытучы астында эшләгән укучылар гына бара. Димәк, синең анда укытучың булды дигән сүз инде. Димәк, шундый ниләр алып кайткансың икән. Бар, минем укытучымның исеме Анастасия Долесова. Ул тоже 4-нче дәрәҗәне япкан укытучым минем. Минем белән беренче тапкыр ярышка баргач, ул да минем белән барды. Минем янымда зур поддержка булып торды инде. Хәзер Мәскәүдәге ярышларга киләбез, әйме? Шуннан да ашык чемпионатта үзегез әйттегез, инде кемнәр катнаша алганны, кайсы төбәкләрдән һәм күпме катнашучылар булды? Катнашучылар арасында Мәскәү шәһәреннән Санкт-Петербург, Владимир, Мурманск, Севастополь, Россия буенча, әмма ләкин бер шәһәр бар иде, Белоруссиядан Гомель, ялгыш әйтмәсәм. Вот шундый шәһәрләр бер Мәскәүдә җыелып уже ярыштылар. Ярыштыгыз, әйме? Менә шундый уңышларга ирешү нәрсә бер кешегә бит бу. 7 алтын һәм 1 көмеш медаль алыр өчен. Нишләргә кирәк булды? Ничек биергә кирәк булды? Ничек сәхнәдә үзеңне хис иттең? Дөресен генә әйткәндә, мин бу ярышка барганда авыртып бардым. Бер кешегә әйтмичә инде. Мин температура белән идем. Миңа тренер поездда әйтте, әйдә төшәбез, бармыйбыз диде. Мин әйтәм, юк, утырганбыз икән, барабыз икән, катнашабыз. Кирәк дигән сүз беренче әйтәме? Катнашабыз. Мин әйтәм, мин булай гына теге билет алып, булай гына барырга риза түгел. Мин әйтәм, барабыз, катнашабыз. Бик каты борчылды инде минем өчен, әмма ләкин мин бернинди борчылу юк иде. Әмма ләкин мин бүтән менә авыл сәхнәсендә катнашканда бик нык борчылайым. Юбилейларда, туйларда катнашканда бик нык борчылайым. Әммә беренче тапкыр ярышка килдем. Миндә бернинди волнение юк, бернинди борчылу юк. Мин үземә аптырадым. Менә музыка куялар. Мин үземнең башта текстны искә төшерәм. Минем ширатҗитә, биим. Все отлично. Онытыла икенчесе шуя бер артлы 8 биюне бигәннән соң бик әйбәт иде. Мәскәүдә менә шундый зур трофейлар белән кайтканнан соң тормышыгыз үзгәрер дип уйламыйсызмы? Чөнки мин белүемчә, син сәнгать өлкәсендә укымагансың һәм анда эшләмисең дә бүген. Үзешчән дип әйтергә була бу өлкәдә. Нәкътә шулай. Сизә башладым инде әзрәк менә үзебезнең башта авылда башлана бит инде. Тарала. Дип әйтик, авылда нары районга китте, аннары икенче көнне менә уже Казанга тарала башлады. Миңа да әни әйтте инде, все, син авылда гына, Балташта гына түгел, син уже Казанга киттең, все, тараласың. Офыклар киңәйде дибейме? Канатлар җәеп шаласың дигәндә шулай дип әйтеп куйды инде. Белмим, күз күрер. Тормыш үзе күрсәтер, әйме? Амин шулай булсын, бу җиңүләрең алга таба да беренчесе генә булмасын, алга таба да шундый җиңүләрең булсын, һәм без сине сәхнәдә карап сокланырлык булсын һәр вакытта да. Менә безнең Айгөл бию, безнең Айгөлнең биюләре дип. Амин. Уңышлар булыш булсын. Рәхмәт. Исәнлектә күрешик.
Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Хәерле көн, Эльза. Бүгенге программада ниләр була? Кунаклар килү көтеләме? Хәерле көн, Чулпан, исәнмесез? Саба районының балалар иҗат үзәгендә шөгыльләнүче укучыларның шушы көннәрдә Казанда күргәзмәләр бара. Аларның мозаика юнәлешендә башкарылган эшләр таң калдырырлык. Укучыларның уңышларына остазлары сөенеп туя алмый. Балаларга һәм сәнгатькә гашыйк ханым Алсу Шәһвәлиевны бүген без студиябызга кунак итеп чакырган идек. Инде берничә минуттан Хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Мин Чулпан Амири сезгә хәерле, имин көннәр теләп бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен